Әгъүзу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әссәламү алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ, мөхтәрәм мөселман кардәшләр. Аллаһка шөкер, без үзебезне Аллаһы Тәгаләгә ышанучы иманлы кешеләр дип таныйбыз. Чыннан да күп кенә татар кешеләренә син Аллага ышанасыңмы дип тә сорасаң, алар үпкәләп тә куярга мөмкиннәр. Ничек инде ышанмаска? Минем әби-бабам мулла булган, әти-әнием дә ышанган, без үзебез дә Аллага бик ышанабыз. Гел теләкләребезне теләп йөрибез, бәйрәмнәрне бәйрәм итәбез, ашлар үткәрәбез дип, догалар кылабыз дип җавап бирәләр. Чыннан да, Аллаһы Тәгаләгә ышану безнең халкыбызның ул инде генында дип әйтсәң дә буладыр. Үзебезне без мөселман дип тумыштан саныйбыз. Гәрчә мөселманлыкның нәрсә икәнен күп кешеләр белеп бетермәсәләр дә. Мәсәлән, кайвакытта кешеләр ирекле рәвештә ислам дине болай, ислам дине тегеләй, болай эшләп бетермәсәң дә ярый ул, аракыны әзрәк эчсәң дә була, бәйрәмдә дуңгыз ите ашарга рөхсәт ителә ул, әй Аллаһ Тәгалә гафу итәр әле, кичерер әле дип, шулай итеп кул селтәп, үзләрен мөселман, иманлы дип санап йөргән кешеләр дә бар. Инде Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә, Бисмиллаһир Рахманир Рахим, Ва минән наси мән якулу аманна биллаһи ва бил яумил ахири ва ма хум бимуъминин. Юхадигун Аллаһа валлазина аману ва ма яхдагуна илля анфусахум ва ма яшгурун. Аллаһ Тәгалә әйтә, бар ди шундый кешеләр, алар үзләрен Аллаһ Тәгаләгә һәм ахирәт көненә ышанучылар дип таныталар ди. Ләкин алар Аллаһга ышанмыйлар ди. Алар үзләрен алдалыйлар. Бәлки, кешеләрне, башкаларны алдаган булып кылансалар да, ди. Бу аятьтә сүз бара монафикълар турында, икейөзле кешеләр турында. Ягъни, тышкы яктан мөселман булып, эчке ягыннан имансыз булып калган кешеләр турында сүз бара. Мондый кешеләр хәтта намазга да йөргәннәр элек. Мондый кешеләр ураза да тотканнар, сәдакалар да биргәннәр. Ә кайберләре әле сугышларда ислам дине яклы булып сугышканнар да. Ләкин чынлыкта йөрәкләрендә, күңелләрендә аларның иман булмаган. Бер караганда мондый кешеләр бүген бар микән? Бәлки юктыр да шулай бит. Кыланып кына намаз укып йөргән кешеләр бүген булса да бик сирәктер. Чөнки намаз укудан әллә ни файда алып булмый хәзерге дөньяда. Әгәр дә хөкүмәт безнең мөселман булса, Бөтен җирдә мөселманнар булса, мөселман булып кыланып йөрүдән ниндидер файда булырга мөмкин иде. Ләкин шулай да бу аятьне караганда, үзебезгә дә бер файда алырга була. Нинди файда? Аллага ышанам дип, күңелләре буш булган кешеләр ди. Ягъни кайвакытта үз-үзебезне алдамыйбыз микән Аллаһы Тәгаләгә ышанам дип? Менә шушы сорауны бирергә кирәк. Ни өчен? Чөнки Алла дигәчтен күз алдына безнең нәрсә килә? Кем килә? Шушы җир йөзен яраткан бөек зат киләме? Безнең теләкләребезне үтәүче бер бабай киләме? Я булмаса, авыр чакта гына барып сорый торган бер кеше торамы күз алдыбызда? Кем тора безнең күз алдыбызда? Аллаһы Тәгаләне без, әлбәттә, күз алдына китерә алмыйбыз. Аллаһы Тәгалә безне яраткан, барлыкка китергән бөек зат дибез. Алла дигән сүз үзеннән үзе аның алдында курку уята. Я булмаса аңа буйсыну теләге уята, кыллык хисе уята. Шул вакытта инде без үзебезне аның колы, аны Алла дип атый алабыз. Әгәр дә мондый хисләр булмаса, мондый Алла белән коллар хисе булмый ул. Әгәр дә без, мәсәлән, Аллаһы Тәгаләне тыңламасак, әгәр дә аның кануннарына буйсынмасак, әгәр дә инде Аллаһы Тәгалә кушканнарны үтәмәсәк, Алла белән кол мөнәсәбәте була микән? Булмый. Элекке-электән Аллаһы Тәгалә дигәчтен кешенең күңелендә курку йөгергән. Бу бит минем хуҗам дигәннәр. Ягъни, ул минем патшам, ул минем хуҗам, ул минем тормышым белән идарә итүче һәм ахыр чиктә минем язмышымны хәл итүче дип, шундук башларында фикер йөгергән. Һәм шушы затны ничек тә булса канәгать итергә, риза итергә тырышканнар. Һәм дә инде элек, мәсәлән, Аллага ышанам дигән кеше намаз укымас дип күз алдына да китермәгәннәр. Чөнки әгәр дә Аллага ышанасың икән, үзеңне кол итеп таныйсың икән, димәк бит инде Алланың сүзен тыңларга кирәк. Әгәр син эшкә киләсең икән, мәсәлән, шушы эштә фәлән фәләничнең директорның сүзен үтәмәсәң, Монда килеп йөрүдән файда юк. Нәрсәгә килдең син алайса? Әлбәттә, мондый эшчене озак тотмыйлар. тиз арада эштән бушаталар, куып җибәрәләр. Менә шуның өчен дә Аллаһы Тәгалә дә Коръәни Кәримдә әйтә безгә, Аллага ышанучылар алар кемнәр? Вәлләзина һум фи салатихим хашигун. Алар намазларын куркып укучылар. Укучылар гына түгел, ә куркып укучылар. Без инде намаз укымасак та Аллага ышанабыз дибез. Әле намаз укыган кешеләрне дә Аллаһы Тәгалә бөтенесен дә мөэмин, иманлы дип әйтеп бетерми. Ә намазга басып, шушы намазларында курыккан кешеләр, Коръән тыңлаганда күз яшьләре килгән кешеләр турында Аллаһ Тәгалә әйтә. Вәлләзина һум лиззакати фаилун. Зәкәтне үтәүчеләр ди. Ягъни зәкәтне теләп үтәүчеләр, зәкәт бирүчеләр. Зәкәт дигәчтен, кайвакытта кешедән сораганда, менә фәлән-фәлән кадәр акчаның кырыктан берен Аллаһ ризалыгы өчен бирергә кирәк дигәч, кешеләрнең күңелләрендә әллә нәрсә кимерә башлый. Ничек инде тырышып җыйган шушы малның кырыктан берен, 2,5 процентын кемгәдер, ниндидер кешеләргә бирергә без мәҗбүрбез дип. Ләкин Аллаһ ризалыгы өчен мондый кешеләр бернинди шиксез чыгаралар да бирәләр үзләренең малларын фәкыйрьләргә, мохтаҗларга. Алар шикләнмиләр, кемгә бирербез, нәрсә белән кайтыр бу безгә дип. Алар моны үз теләкләре белән, җиңел күңел белән эшлиләр. Шул исәптән хаҗга баручылар да, ураза тотучылар да. Алар бер нәрсә өметләнмиләр тирә-юньдәге кешеләрдән. Аларга Аллаһы Тәгаләнең риза булуы кирәк. Аллаһы Тәгаләне шулай бит канәгатьләндерү кирәк. Әмма Аллаһы Тәгаләгә ризалыгы өчен эшләсәк тә бу эшләрне, әлбәттә, аларның файдасы безнең үзебезгә әйләнеп кайта бирә. Шулай ук, мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ ризалыгы өчен дип, без башка кешеләр белән мөнәсәбәтләребезне кылабыз. Иманлы кеше ул кем беләндер мөнәсәбәт кылганда, аннан нәрсәдер өмет итеп мөнәсәбәт кылмый. Мәсәлән, өйләнә икән, Аллаһ ризалыгы өчен дип өйләнә. Кияүгә чыкса да шулай. Әгәр дә, мәсәлән, ире аңа берәр сүз әйтсә, Аллаһ ризалыгы өчен дип тыңлый. Бу иремнән куркам дип түгел. Хатынына изгелек кылырга теләсә, Аллаһы Тәгалә ризалыгы өчен дип эшли. Шушы хатын мырылдамасын дип түгел. Менә бу балалар тәрбиясенә дә, һәр барча өлкәгә дә кагыла. Кемдер үпкәләтсә, Аллаһ ризалыгы өчен дип гафу итә белә. Ә үзенең мөселман кардәшләрен, башка мөселманнарны чын ихлас күңелдән Аллаһы ризалыгы өчен ярата. Бәлки аларның яратырлык җирләре дә юктыр. Бәлки гомердә дә начарлык эшләгәннәре юктыр, күргәндә исәнләшмиләрдер. Әмма Аллаһы Тәгалә кушканга күрә ярата. Димәк, менә шушы Аллаһы Тәгаләгә ышанып, аны риза итәр өчен, бу кеше үзенең ниндидер принципларын да кайвакытта читкә куеп тора, үзенекен, диннекен түгел. Кайвакытта үпкәләүләрен, кирелекләрен дә куеп тора, ялкаулыгын да куеп тора. Менә шушы үз-үзен җиңгән, тулаем алганда моны нәфесен җиңгән дибез инде, кешене без иманлы дип әйтә алабыз. Әмма нәфес белән көрәшкәндә кешенең нәфесе җиңсә, намазга ялкаулыгы булса, ураза тотмаса, зәкят, сәдака бирергә саран булса, ләкин шул ук вакытта мин Аллага ышанам дип йөрсә, бәлки бу кеше үз-үзен алдаламый микән? Бәлки, Алла түгелдер аның Алласы, ә үзенең нәфеседер, бәлки. Һәм Аллаһы Тәгалә аңа ошаган сүзләрне әйтсә генә, бәлки ул аңа ышанадыр. Әгәр ошамаган сүзләр булса, ниндидер таләпләр булса, ул аны кабул итмидер, бәлки. Менә шушы сорауларны без үзебезгә бирергә тиешбез. Чөнки дөрес итеп ышану, Аллаһы Тәгаләне дөрес итеп тану гына безне мөэмин мөселман итә. Үзебез белгәнчә түгел, ә Аллаһы Тәгалә кушканча динле булырга кирәк, мөхтәрәм кардәшләр. Вәссәламү галәйкүм вә рахмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ.